Татмедиа ошық акционерлік жамғияты Татарстан Республикасы президенті қоршындағы татар тілін соқлау һәм үстір мәселелері комиссиясы ярдәме белән Татмедиа Junior проектын тормышка ашыра. Әлеге проект кысаларында Казанның һәм Татарстан районнарының төрле мәйданчыкларында балалар өчен концерт оештыру каралган. Шундыйларның берсе белән хәбәрчеләребез дә танышып кайтты. Проект кысаларында балалар өчен YouTube каналда татар телендә тематик сыягыннан төрле булган, төрле яшьтәге аудитория өчен видеолар әзерләнә. Салаватик группасы да Татмедиа Junior нигезендә барлыкка килгән Салават күпре журналы видео проекты. Видео проект булуга карамастан, алар төре чыгыш ясауны да максат итеп куйган. Салаватиклар проекты бүгінгі күндә Татмедиа акционерлік җәмгыяте тарафынан тормышка ашырылып килә һәм әйтергә кирәк, ул аның иң уңышлы, иң яхшы проектларының берсе санала. Һәм әлбәттә бу проектның уңышы бу безнең балаларыбыз, менә шушы 6 җырчы бала һәм 6 җырчы баладан кала, биючи баладан кала кадрда күренми торган педагоглар, әти, әниләр, әби бабайлар һаман саен менә шушы съемкаларга алып килүче туганнары һәм әлбәттә Салават күпре Сабанты журналларының редакция коллективлары. Әйтергә кирәк, бу бүгенге көндә шуннан да бик уңышлы проект. Ни өчен дигәндә, ул татар телендә балаларга татар халык җырларын заманча интерпретациядә күрсәтергә һәм шуның аша татар телен өйрәнергә һәм камилләштерергә мөмкинлек бирә торган проект. Ул бүгенге көндә үзенең сыйфатын инде танытты, күрсәтте һәм әйтәсем килә, без менә ата-аналардан да бик күп ул заманча тел белән фидбэк дип атала, теге обратная связь, менә шундый фикерләрен ишетеп торабыз. Күпләр кечкенәдән тыңлап, җырлап үскән татарча балалар җырларын бүгенге буынга аңлаешлы формада өйрәтү, танытуда Салаватик мөһим урынны алып тора. Әлеге эш төрле юнәлештә алып барыла. Шуларның берсе саф һавада татар җырларын балаларга бүләк итү. Ә бүләкне бик сөенеп кабул итә яшь тамашачы. Салаватиклар төркеме YouTube каналда чыгып, бик зур игътибар җәлеп итте үзләренә. Һәм караучылар да дөрестән дә 1000-нән алып 30 меңгә кадәр караучылар җыя һәрбер җыр. Бу бит татар балалар җырлары, үзебез белгән. Шуңа күрә ихтыяҗ бар икәнен аңладык та без хәзер инде җәй буе Салаватиклар төркеме Казанда һәм Татарстанның төрле төбәкләрендә концертлар бирәчәк. Алар бушлай, алар балалар өчен балалар рәхәтләнеп җырлыйлар, чөнки ул чыннан да колакка ятышлы, һаман саен балаларның исләрендә сеңеп кала торган менә шундый җырлар һәм үзегез дә бүгенге көндә күреп торасыз, менә балалар шундук хәтта беренче мәртәбә ишетүчеләр дә сәхнәдәге балалар артыннан инде күнегүләрне кабатлый башлый, җырларын кабатлый башлый. Хәтта минем үземнең дә 3 яшьлек улым һаман саен машинада барабызмы без, я булмаса балалар бакчасына әле барып җиткәнче менә шушы җырларны рәхәтләнеп җырлый. Һәм әйтәсем килә, хәтта балалар бакчаларында да менә редакцияләр алар бик актив рәвештә эшләп киләләр, һаман саен очрашуларда булып торалар. Һәм хәтта төркем балалар менә шушы җырларга иртәнге зарядкаларны оештыралар. Яңадан менә шул формада тел өйрәнәләр. Шуңа күрә миңа калса, Салаватиклар проекты ул заманча, сыйфатлы һәм балалар тарафыннан эшләнгән, балалар өчен эшләнгән менә шушындый иң коммуникатив проектларның берсе. Без үзебез кичкенәдән җырлап үскән җырларны популярлаштырырга булдык. Һәм инде аны замана балаларына заманча итеп бирергә кирәк. Шуңа күрә балалар да без бүген үзебез дә кигуруми костюмнарыннан һәм шаян хәрәкәтләр ясап, матур итеп биеп, җырлап, балалар безнең татар халык җырларыбызны белерләр, замана балалары да татар телле, татар йөрәкле булып үсәрләр дип өметләнеп калабыз. Концерт программасында Салаватиклылар барлыгы 10 җыр башкарды. Иң оста кушылып биюче һәм җырлаучы балаларга бүләкләр тапшырылды. Казан дәүләт филармониясына, балалар филармониясына кастингка килгән идек. Шунда без үттек. Һәм менә балалар филармониясына менә бу Салаватик проектына инде Гөлнә Җәмиловнаның ярдәме белән алар килеп эләктеләр. Шулай башланып китте. Сәхнәдә катнашканы бар иде, җырлаганнары бар иде, но менә мондый проект беренче тапкыр гына инде ул. Булай бала үзе бик теләп йөри инде ул. Безгә, конечно, бераз авыррак булса да, тыгызрак булса да, но баланың теләге безнең өчен беренче урында инде. Аларга зур тәҗрибә инде бу, әлбәттә, бу проект. Шуңа күрә без дә тырышабыз, балалар да тырышалар. Бу икеләтә безгә ошый дип әйтәм бу проект, чөнки монда без балалар татарча гына җырламыйлар, алар өйрәнәләр, алар үзара аралашалар. Шулай бит инде Нургизә. Шуңа күрә инде без рәхмәтебезне, зур рәхмәтебезне оештыручыларга монда әйтәбез. Балаларга өчен бәйрәм атмосферасын балачак почмаклары тудырды. Сабыйлар монда төрле остаханәләрдә катнашты, журналлар укып, рәхәтләнеп ял итте.
Бик катышый. Без монда нәни балаларын татар теленә өйрәтәбез. Без инде күп концертлар уздырдык һәм безне әле YouTube каналында карга була. Тигр костюмда миңа бу проектта бик ошый. YouTube'дан карыйлар һәм җырларны кабатлыйлар нәни балалар. Проектның төп максаты татар телендәге моңлы һәм шаян җырлар аша үсеп килүче буынны тәрбияләү. Инде нәтиҗәсе дә сизелерлек. Әнә бит ничек кушылып җырлый нәни тамашачылар. Алия Галиуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.